Ширмешәндә элеватор юқай Аксубайда сугым цехларын арттырырга кирәк. Бүген Аксубайга республиканың 12 районыннан хакимият җитәкчеләре, авыл советы рәисләре җыелды. Киңәшмәдә саланың киләчәге, эшче кадрлар кытлыгы турында сөйләшәләр. Шул рәвешле дәүләт советы депутатлары 2010 елдан башлап елга 2 тапкыр фермерлар белән очраша. Бүгенгесендә нинди мәсьәләләр күтәрелде? Руслан Хыснетдинов репортажы. Искилдирәк авылында Дмитрий Убейкин шиномонтаж ашып җибәргән хәзер якташларына Көпчәк Яматырга район үзәгенә кадәр барып та йөрисе юк. Теләгән кешегә тимер тумырдан төрле эшләнмәләр дә ясап бирә. Делаю шиномонтаж, мелкосрочный ремонт, ходовку. Хәзерге вакытта Аксубай районында 62 крестьян фермер хуҗалыгы бар, шуның 31 гаилә фермасына туры килә. Бер ел эчендә 200 мең кош-корт үрчетүчләр дә бар. Валерий Сапиев үрдәк каш шибиләрне иртә яздан алып үстерә. Онны үзенең тегермәнендә тарта. Бүлмәләрнең һәрберсендә җилләтү системасы бар. Иң мөһиме Тарханка халкын ашлыда эшледә итә ул. 5 человек работает. Сезон дополнительно нанимаем. Әле кичә генә хуҗалыкларда һәм оешмаларда җитештерелгән азык-төлек мәдәният йортында урын алган бай күргәзмә белән беренчеләрдән булып Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин таныша. Ул районга авылдагы эшмәкәрлек язмышы буенча киңәшмәгә килде. Авылларда яшәүчеләр кими мисалга Чистай, Ширмешән, Спас, Нурлат, Лениногорск районнарын китерәләр. Фәрит Мөхәммәтшин ашыгыч рәвештә чара күрергә чакырды. Значит, надо что-то искать, понимаете? Вы согласны с тем, что потерять вот эту часть нашего населения, сельского, мы не имеем никакого морального права? Потому что это кладезь наш, богатство наше, люди, живущие на селе. Там только в лучшем виде сохраняем свой язык, культуру. Авыллар нәкъ КФХлар гаилә фермалары саклап калырга тиешенкеләр булганда халыкка да эш бар. Киңәшмәдә катнашкан 12 районнан 135 гаилә крестьян фермер хуҗалыгын үстерү буенча грант ала. Грантовая поддержка 1 400 566 миллионов, это разные субсидии ЛПХ. Но поддержка вот даже в этом году у нас выросла на почти $500 миллиарда рублей. Чистайдан килгән авыл хуҗалыгы хезмәткәрләрен яңгырлы җәй борчый. Ширмешәндә элеватор юк, ашлыкны кая куярга, сорауларны контрольгә алдылар. Күбрәк килгән җирле үзидарә органнарының җитәкчеләрен тыңларга, аларның фикерләрен, тәкъдимнәрен минем уйлавым буенча сораулар бик күп булды. Күп кенә вакыт бүлеп бирдек. Һәрбер кергән тәкъдимгә, сорауга, протоколга кертеп, киләсе очрашуда җавап бирергә тырышырбыз, җавапсыз калдырмабыз. Фермерлар һәм Татарстан Дәүләт Советы депутатлары белән яңаша форматта аралашу 2010 елдан бирле бара. Шулай елга 2 тапкыр очрашалар. Тиздән мондый киңәшмә Яшелүзән белән Тукай районнарында да үтәчәк. Аксубай районыннан Руслан Хыснетдинов, Вадим Илларионов, Яңа